Түшәм ишләргә тора мишке утын ягалар. Шундый шартларда Найлапа Рахманкулова гомер буе яши. Заманында ире мостотряд заводында хезмәт куя. Эштән шушы фатирны бирәләр. 2011 елда аны найм буенча теркиләр. Менә пишәр үзе тоже шепчәле монда чырамас бач калка. Бояды мазы тетте катулка юк. Монда суны хаман урам уртасындагы менә шушы колонкадан алалар. Ә кышын ул туңа икән. Сусауны басар өчен бер тамчы су алу да зур бер проблемага әйләнә. Бу урамда 9 барак авария хәлендә. Моңарчы ремонт сорап, кайгына мөрәҗәгать итмәгәннәр үзләренең фатир алырга мөмкинлеге булмый. Ну, квартира бер берсе киләнде, конечно. Туалет дидә булсын. Ванна сабсырат, мұнша болса да бар енді, мұнша енді ол. Бұл урамдағы 9 йорт авария хәліндегі тұрақтан халықны күшіру программасына кірген. Ол әлекісінің деуама. Олдағы 5 жылға есепленген. Башқалада 1500 ғойлы тұрақ шортларын яқшыртырға тиеш. Программы президентской первого нашего президента Минтимер Шарипча Шаймиева. Бірінші президент Минтимер Шаймиев башлаған тузған тұрақ программасын һәр кеше хәтерлейдер. Ол шақта 34 мың ғайлә яңа фатирлы болды. Аннан соң авария хәлендәге йортлардан халықны көшіру үшін яңа программа болдырылды. 89 йорттан көшердік. Бұйылы 51 йортқа қағыла. 6 йыл ішінде біз бұл үшін түгелдерге жинабыз. Программаның шорты бойынша иске фатирлардың майданы нинди болса, яңасы да шуның қадар беріләшек. Үстеп түлерге туры келмедилер. Мы предоставляем новое благоустроенное жилье. Біз бөлмәләре һәм мәйдан күләме буенча элеккесе белән тәңгәл килгән өстәмә түләүсез яңа фатир бирәчәкбез. Бу программа буенча торак Салават Күпере микрорайонда төзелә. 30 фатир өчен дәүләт торак фонды белән килешү бар. Киләсе 6 елда 2017 елга кадәр тузган дип табылган торактан халык күченә бетәргә тиеш. Тик тузган торак проблемасы моның белән генә бетми. Казанда 47 йорт кала. Фәрүзә Мәҗитова, Алмаз Зыядинов, Яңагыз каналы.